Алар башкача мине килеп или безгә администрациягә мөрәҗәгать итеп борчу биргәннәрен дә хәтерләмим мин аларның. Һәм бүгенге көнгә җиткезделәр. Шуңа күрә шушыны оештырып йөрүче, башлап йөрүче җегетләргә, менә иң беренчесе инде мин Марсилне әйбәт үк беләм инде, хуҗалыкта эшләгән вакытта ук инде аның белән бергә иптәшләре. Менә шулай итеп бик саваплы эш башкардылар дип әйтер идем мин. Бик зур рәхмәт, җегетләр, сезгә һәм инде шушы мәхәллә халкына, тагы кемнәр шушы мәчет төзүдә күп көч куйган, үзләренең көчләрен керткән, ихлас күңелдән барыгызга зур рәхмәтебезне белдерәм. Һәммәгезгә дә саулык, сәламәтлек, тормышыгызда зурдан-зур бәхетләр, эшегездә уңышлар насыйп булсын дип телисе килә. Һәм инде ихлас күңелдән шушы матур, күркәм бәйрәм, шушы мәчеткә инде ай кую көне бәйрәме уңаеннан район советы исеменнән, шәхсән үземнең исемнән кайнар котлыйм, саулык, сәламәтлек теләп калам. Киләчәктә инде бу мәчет, мин ышанам, якын көннәрдә инде тулысы белән үзенең ишекләрен ачыр. Һәм шулай итеп халкыбызга, шушы мәхәлләгә хезмәт итер. Инде әйткәнемчә, Ходай ризалыгы өчен булсын иде инде менә шул көткән эшләрегез. Тагын бер мәртәбә шушындый күркәм бәйрәм белән котлап, саулык сәламәтлек теләп, инде шушы матур мизгелләрне башларбыз дип калам. Ассаламу алейкум, рәхмәтуллаһи ва баракатуһ.